Проблемалар чагыла. Юмор һәм ирония аша оста рәвештә яшәеш картинасы сурәтләнә. Ты что делаешь? Фотога гына төшермәкче идем, мин куркытырга уйламадым. Курыкканнар да, иди топай отсюда. Ну, ачуланма инде. Топай, говорю. Бар өеңә кайт, әниеңне төшер. Фотограф. Син бик фотогеничный. Просто синең фотоаппаратың кыйбатлыдыр. Ә, юк, юк. Эш фотоаппаратта түгел. Минем әби әйтә, матур кеше ничек ямьсез чыксын инде ди. Әбиеңне төшер инде алайса. Кара әле, Алия. Ә син нигә гел карадан киенеп йөрисең ул? Ботактан киенүнең мәгънәсе булмаганга. Нишләп, берәр нәрсә булдымы әллә? Бер нәрсә дә булмады. Соң алайса? Достал. Менә бу пычракта мин актан киенеп йөрергә син әле аңгыра дип белдеңме? Ә, юк, юк. Соң анысы аңлашылды. Ә менә монда нишләп утырасың дим, тәрәзә төбендә. Кино карыйм. Кино? Каян карыйсың? Ну әнә ич күрмисеңмени? Мәгънәсезлек турында иң шәп фильм. Ә, нишләп мәгънәсезлек турында? Ә син әнә ул кешеләрнең тормышында берәр мәгънә бар дисеңме? Соң ничек булмасын инде? Алар бит әнә яшиләр. Юк. Алар бары тик үлем каршына чабучылар гына. Алар үлем турында онытыр өчен туктамыйча, абына-абына алга чабалар. Ә үлем инде аларны күптән финишта көтеп тора. Охо. Кара әле, каян синдә шуның кадәр пессимизм? Сиңа 16 яшь кенә бит әле. Син шундый кызык. Бөтен дөньяның фаҗигасын тоемлап утырасыңмы? Син шагыйрә түгелме? Минем бер таныш шагыйрәм бар иде. Ул да шулай интегеп утырырга бик ярата иде. Достал. Әйдә урамга. Минем күңел ачасым килми. Ә без синең белән күңел ачмабыз. Икәүләшеп грузиться итеп йөрербез. Слушай, бернинди кызык нәрсә дә күрмим. Ну, Алия, да расслабься син. Курыкма. Син бу дөньяда иң акыллы кеше түгел. Сиңа чаклы да бу нәрсәләр турында уйлаганнар. Ләкин бит кешелек дөньясы әле һаман да яши бирә.